мин үзем белән җәмәгать менә бу Буратино дигән лимонадны алып килдем. Минем бала чагымда бу иң тәмле, иң татлы лимонад иде. Бу лимонад белән бик матур тарихи мизгелләр бәйле. Без элек, мин бала чагымда, без әни әти белән яши идек. Татар дәүләт академия Галиаскар исемендәге театрдан ерак түгел, бер 3 минутлык җәяү барып җитәргә була. Бик якында гына яши идек. Һәм безнең әти-әниләр театрны бик сөяләр иде. Алар сөю генә түгел, ярату гына, ул гади мәхәббәт түгел. Фанатизм сыманрак шундый бер не иде. Шундый бик көчле бер притяжение, магнит димме. Булай, минем әти-әни алар валяльно-войлочный комбинатта эшләделәр, Татваленкада гомер бакый. Күп дистәләр шунда эшләп, эше авыр, эш сменалап. Ләкин беренче сменадан кайтканнан соң алар үй эшләре белән шөгыльләнеп, безнең дәресләребезне тикшереп, театрга китеп баралар иде. Һәр көнне театрга йөриләр иде. Әти-әниләр менә шундый Буратино дигән лимонадны алып киләләр иде. Бу театраль буфеттан. Аннан да тәмнерәк, аннан да татлырак. Ул искиткеч тәм иде. Шуннан соң бер ел ярымнан соң бәлкем безне әти-әни театрга үзләре белән ияртә башладылар. Без инде антрактка театраль буфетка чыкканнан соң әнидән сорый идек. Әни, безгә менә шул лимонад, Буратино лимонадын ал әле, ишәсе килә дип. Шунда әнисе әйтте, әниебез булай диде. Балалар, менә мин сезгә иртәгә акча бирәм, һәм сез гастрономга барып алырсыз, сатып алырсыз дип. Җәмәгать, менә моның кирәге калмады. Чөнки без театрга инде юл салынды, һәм без театрда рәхәтләнеп, спектакльләр карап, лимонадны хәзер искә аласы гына. Менә мин хәзер авыз итеп карыйм, әйбәт. Юк. Бала чактагы тәм түгел. Ул мөгъҗизалы, искитмәле Буратино түгел, кызганычка каршы.